К основным проблемам, которые волнуют наших граждан, следует отнести несвоевременный вывоз отходов, содержание в надлежащем состоянии контейнерных площадок, замена и ремонт мусорных контейнеров, тарифообразование. Республикада реформа башланып 3 ел узса да, шөпшар жыю тулысынча жайга салынмаган. Ел башыннан халык контроле порталына 600-ге якын мөрәҗәгать килгән. Күпчелек шөпшарны вакытында чыгармыйлар дип зарлана. Алар Казан, Яршалы, Әлмәт һәм Лаеш районнарында аеруча күп. Шулай ук нормативлар буенча түләү белән дә бик күпләр килешми. Бүген бу турыда Яршалы мэре Наил Мәгдиев сөйләде. Когда будет нормальная нормативка? Сәүдә оешмалары шүпшар чыгарган өчен 10 тапкыр артыграк түли башлады. Мисал өчен реформага кадәр 1 700 000 түләсәләр, хәзер 8 700 000 түләүче оешма бар. Монда дөрестлек бармы? Кече һәм урта эшмәкәрләрнең бурычлары җыела, ә без аларга ярдәм итәргә кирәк дип сөйләшәбез. На уровне президента Республики Татарстан. Она не из Татарстана вообще. Она приезжала, год делала замеры. Россиянең лицензиялы оешмасыннан махсус кеше Татарстанга килеп үлчәп китте. Кемгә күпме түләргә икәне ачыкланды, нормативлар билгеләнде. Какая-то фирма лицензированная увидела, вернее провела аудит. Нормативларны билгеләгән икән, бу бит әле аны үзгәртеп булмый дигән сүз түгелдер. Тормыш күрсәткәнчә, бездә шүпшар күләме нормативтан нык аерыла. Без моны сезгә исбат итә алабыз. Попробуем через, на примере Челнов отсудиться. Также мы, и как многие субъекты, столкнулись с проблемой. Башка төбәкләрдәге кебек бездә нормативлар буенча проблемага юлгабыз. Аларны үзгәртү буенча кайдадыр суд эшләре бара. Шуңа без аларны яңадан карарга тиеш. Яңадан үлчәп, санау өчен 1 ел вакыт кирәк. Безнең министрлык тарафыннан федераль закон таләпләренә туры китереп, яңа нормативлар эшләнде инде. Әле аны Россия экология операторы белән дә килештерергә кирәк. Нормативлардан тыш башка сораулар да җитәрлек. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты аларны федераль дәрәҗәдә шишу өчен үз тәкъдимнәрен булдырган. Первая часть будет направлена на решение ограничения роста тарифов. Беренчесе тарифларны арттырмау, икенчесе оешмалар белән төбәкләрнең үзара килешеп эшләве. Мәсәлән, бер төбәк операторының полигоны ерактарак урнашкан ди. Транспорт чыгымнарын киметү өчен күрше төбәктәге полигонга кертә алу мөмкинлеге булырга тиеш. Контейнерларны тәртиптә тоту мәсьәләсе, полигоннарны рекультивацияләү һәм башкалар. Согласованы по пунктам, там 22 позиции. 22 позиция әзерләнде. Шуның 12-се федераль законга үзгәрешләр кертү буенча. Хәзер без дәүләт думасына тәкъдимнәрне әзерлибез. 28 сентября мы готовим выступление сейчас, с коллегами на профильном комитете Госдумы. Быел Казанның химический урамындагы полигона тула һәм ул ябылачак. Восточный полигонында төзелеш тукталган, чөнки ул авиация заводы самолетларының аэродромга төшеп утыра торган зонасына эләккән. Хәзер бу мәсьәләне хәл итү юлларын эзлиләр. Төбәк операторларын кайбер йортларның үз реестрында булмавы борчый. Утырышта бүген яңгыраган проблемаларны анализлап, кабат җыелырга дип сөйләштеләр. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.